Дан карап укыйм инде. Менә күптән түгел бер юморист чыкты. Үзенең әсәрен сөйләмәкче булган тамашачыларга. Китаптан шулай кәгазьдән карап-карап укыган, өченче кәгазен, өченче битен югалткан. Шуннан соң аптырап торалар инде. Ай, белмим, белмим. Ну, ахыры нәрсә белән бетте инде, шунысын гына әйт дигәч, белмим, белмим, ди икән. Алайса телефоныңны бир, дип кычкырганнар тамашачылар. Ул телефонын биргән, хәзер Кич, көн саен кич белән телефоннан үземнең рәшәремнең ахырын сөйлим тамашачыларга, ди. Шуның күк менә мин дә кәгазьдән карап сөйлим, яме. Татарлар берләшә. Булды инде заманалар, зак шулай яшәдек. Татар бар да хәтәр бар дип, татарлыкны яшереп. Тик шулай да шөкер әле акылыбыз югалмаган, кайда булсак та татар, Кайда булса да ул татар, татарлыгын җуймаган. Мин татар дип курыкмыйча, хәзер әйтә алабыз, яшерен генә булса да татар булып калганбыз. Сибелгәнбез җир йөзендә, кайда гына юк татар. Әйтерсең лә илебездә дөнья булган безгә тар. Шөкер килде шундый вакыт, аралар кирәк, киртә түгел. Уянды татар, күрәсез, җыела, берләшә гел. Аңлый халкым, яхшы аңлый. Ул бит беткән, ул беткән милләт түгел, эшчәнлектә, батырлыкта башкача бирешми ул. Кем белми Тукаебызны, Сәйдәшне һәм Җәлилне, Петербургта дан тоткан Юсуповлар түгелме? Русия председателен дә кем терелтте беләсез? Йолдызга да очар татар, Ходай кушса, күрерсез. Патша Борис Годунов та ныклабрак кызыксаң, Татар токымыннан, имеш, тарих белә анысын. Сызлана, билгеле, күңгел, туган илдән еракта, онытмый Татарстаныбыз, аннан ерак булсак та. Белә һәркем, берлектә көч, бергә булыйк, туганнар, яктыдан якты булсыннар безнең туачак таңнар.